أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muhterem Müslüman kardeşler. Her başımızda bulmasa da köpçülüğümüz biz ilengen yeki kiyevde bulgan kişiler. Akayberleri hatta bir gine tapkırda tugul. Kişi ilengeç, kiyevge çıkkaç, matur ditip, yaratışıp yaşarga tili. Lakin vakit ötü bilen, indi ulzinin hatının yeki irin betinle yaratmaska akaşakta nefretlenirge de bula. Mana muhterem kardeşler, bularning sebepleri nersede ikensin. Birov aytir yaratılıb bite. Birov ayta turmuşda yaşay başlagaç aның üçün xılqa açıla dip. Lakin qay vaqtda mında ikinci sebep de var. Ol da bulsa kişilerning aytgan sözleri, başka kişilerning aytgan sözleri. Mana agar da ihtibar etsek, şundan da bit. Ailede tavuş qavqa çıkkan vaqtda kimdir kilip sina kengäşlerin bire başlay. Mana şuшы ayrılışırga nokta bula kişilerning aytgan sözleri. Alarning sözlerine qarab, көп очракта гаиләләр таркалада. Кеше үзе ул гел икеләнеп йөри. Эшләргә микән моны, эшләмәскә микән, бәлки тырып караргадыр дип. Әмма кешеләр сүзләре белән гаиләләр аерылып китәргә мөмкиннәр. Әлбәттә инде монда дөрес әйтелгән сүзләр дә бар. Ләкин ялган сүзләре дә бик күп. Кай вакытта яхшылык телим дип начарлык килеп чыккан очраклар да була. Кай вакытта мөхтәрәм кардәшләр кинчилек белән эшләгән эшләр дә була. Шуннан да бит. Гаиләгә карата көннәшеп иргән кешеләр килеп тегеннән моннан сүз ирештереп, араларыңны бозып, гаиләңне таркатырга мөмкиннәр. Ул гына түгел, аннан соң сиңа карап, куанып килеп торырга мөмкиннәр. Менә шуның эчендә бик зур гынах көтә шул кешеләрне кемнәр гаиләне таркатып, сүз таратып ириләр. Киләләр дә, каралы синең иреңне кичә күргәннәр машинада башка хатын белән. Бетте. Бүтән бер нәрсә дә кирәкми монда әйтергә. Нинди хатын икәнен дә кирәкми. Таксида эшлиде синең ирең дип әйтергә кирәкми. Я булмаса, синең ирең булмады, ахырсы ул дип әйтергә кирәкми. Шушы сүз җитә. Бер атнага, бер айга кычкырыш тәэмин ителгән. Бер генә сүз, мөхтәрәм кардәшләр. Я булмаса, ир кешегә килеп әйтәләр, синең хатының подъезд төбендә фәлән кеше белән сөйләшеп тора иде, килеп тора иде диләр. Бетте, шул да җитә. Менә мөхтәрәм кардәшләр, бу сүзләрнең ни дәрәҗәдә куркыныч икәнен белер өчен үзеңгә әйтеп кара буларны. Үзеңнең гаиләңгә, үзеңнең хатының, үзеңнең ирең турында шуларны әйтеп кара. Сиңа ошар идеме? Я булмаса син үзеңне ничек тотар идең? Син нәрсә эшләр идең? Әлбәттә инде беребезгә дә мондый сүзләр ошамый. Кай вакытта менә минем хәҗәпләнеп карап торганым бар. Бөтен халык белә, шушы ирнең үзенең хатынына хыянат иткәнен. Ләкин хатыны син мин тигез гаилә белән яшәп яталар. Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе хатынга бу сүзләрдән килеп ирешмәве, я булмаса шушы хатынның шушы сүзләрне ишетергә теләмәве. Сез әйтерсез инде, ничек инде ир кеше хатынына хыянат итә, ул нормаль күренеш түгел, аерылырга кирәк. Ләкин бит бар эш бала. Һәм икенче ир моннан яхшырак булырмы? Гомумән ялгыз калмасмы? Бәлки олыгайган көнендә шушы ир тәүбә итеп туры юлга басар. Минем андый гаиләләрне дә күргәнем бар. Дингә килеп, намазга басып, тәүбә итеп, хатыныннан гафу үтенеп, матур итеп торып киткән гаиләләр дә бар. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Безнең арабыздан булмас, мөселман булмас шул кеше ди. Кем хатын кызны иренә каршы кытырта, һәм кем кылны үзенең хуҗасына каршы кытырта. Монда инде хәзер кыллар юк. Әмма хатын кызның иренә каршы кытырту дигән нәрсә бар. Шулай ук ирне дә хатынына каршы кытырту дигән нәрсә бар. Моны шул яктан да карарга була. Бәлки ирләр алар тиз генә кытырмыйлар, әмма хатын кызга бер сүз дә җитә. Менә шуның өчен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең безнең арабыздан булмас, мөселман булмас бу кеше. Бу кеше гомумән үзенең матур йөзен югалта дигән сүзен без истән чыгармасак иде. Гаиләнең ир белән хатын арасына кергән очракта аларның арасын бозмыйбыз.
үзебезнең намусыбызны, керсез, чиста дәрәҗәбезне, бозганыбызны онытмасак иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.